Хөрмәтле укытучылар, бүген минем башкорт телесем икене куймагыз. Минем берничә фикерем бар, бүген сезнең белән урталашырга уйлаган. Иң башында сез беләсегездер, мин 5 яшь тиклем Ишембай районында Харан авылда калдым. Шунда торган идек. 5 яшьтә әтәләр, әсәләр калага күстеләр. Шунда мин дә инде күстем. Шул вакытта мәктәпкә киттем. Мәктәптә сез беләсегез инде русса, тик русларны һөйләштек. Шуңа ялап башкорт телне югалта башладык. Алактан моны бүген бит инде миңа 55 яшь. Сез беләсегез, Мәскәүдә Мәскәүдә 10 ел калдым. Мәскәүдә тик русларны һөйләштек. Шуңа ялап башкорт телем югала башлана. Мин нимә әйтергә уйлыйм бүген? Мин сымак, мин куәтләр, меңләр. Без туган илгә кайттык. Туган телгә кайттык. Бүген бергә сезнең белән бергә берничә һорауга җавап табарга кирәк. Беренче һорау. Безгә ничек итәргә, ничек улларны, балаларны башкорт теленә өйрәтергә, эффектив өйрәтергә. Икенче һорау, ничек безнең башкорт теле өйрәтүне яңа методикале ябай итәргә, эффектив итәргә. Өченче, ничек бергә башкорт һөйләшүне, башкорт теле өйрәтүне модел итәргә, замансыз итәргә. Шуңа тагы бер фикер бар. Моны кеше бер генә башкортса, бер генә сүз белсә, без аны үз итәйек. Аны читләштермәйек. Моны бу Һез куркмагыз, без бергә. Был зур эшне бергә эшләргә кирәк.